Әгәр сез Мария Кюри кулъязмаларына күз салырга теләсәгез, сезгә дәгъвалардан баш тарту кагазына кул куярга һәм үзегезне радиациядән саклау өчен саклагыч кием кияргә туры киләчәк. Кюри ханымның үзенең калдыклары да аның эзләнү эшләренең үзәгендә булган радиациядән саклаучы кургаш табутта күмелгән була. Һәм бәлки бу аның үлеменең сәбәбедер дә. Ул вакытта Россия составына кергән Польша башкаласы Варшавада үскән яшь Мария, ул вакытта кыз фамилиясе Мария Складовска, искиткеч укучы булган, ләкин аның юлында очраган каршылыклары да әз булмаган. Кыз буларак ул югары белем ала алмаган. Моңа каршы чыгып, Мария поляк яшьләренә яшерен белем бирә торган оешма Ощущан университетка укырга кергән. Үзе акча җыеп, гувернантка һәм репетитор булып эшләп, ул атаклы Сорбоннада укыр өчен Парижга күчеп китә алган. Анда Мария физика һәм математика буенча диплом ала, гәрчә ипи һәм чәй белән генә торып, кай вакытта ачтан аңын җуйса да. Парижда Мария үзенең йөрәген һәм лабораториясын бүлешкән физик Пьер Кюрины очрата. Тик Мария Польшага кайту турында хыяллана. Әмма Варшавага кайтканнан соң ул хатын-кыз өчен фән өлкәсендә эш булмау авырлыгына юлыга. Ләкин әле өмет чаткылары сүнмәй. Парижда аны яраткан Пьер көтә. Яшь парлар тиз генә өйләнешәләр һәм җитди фәнни командага әйләнәләр. Мария Кюри башка бер физикның эше белән дә кызыксына. 1896 елда Анри Беккерель уранның фотопленкага үзара йогынты ясарга сәләтле спонтан рәвештә сихри рентген нурланышы булып чыгаруын ача. Кюри тиздән мондый нурланышны шулай ук тори элементы бирүен ача. Иң мөһиме, нурланыш кеше физик һәм химик үзгәрештән түгел, бары тик элементлар саныннан гына торган. Моннан чыгып, Мария нурланышны һәр элементның атомындагы ниндидер тирән нигезле бер әйбердән чыга дигән нәтиҗәгә килә. Бу катгый хәл иткеч идея була һәм бүленмәс объект буларак кабул ителгән элеккеге атом моделен кире кагарга булыша. Аннары игътибарны супер радиоактив мәгъдәнгә, ул да булса ураниенитка юнәлдереп, бер уран гына бөтен нурланышны тудыра алмаганына Кюри төшенә. Димәк, тагын кайсы радиоактив элементлар моның өчен җаваплы булырга мөмкин иде икән? 1898 елда Кюрилар ике яңа элемент турында хәбәр итәләр. Берсе Марияның туган иле Польша хөрмәтенә аталган полоний һәм радий, латин сүзе нур дигәннән ата. Алар шулай ук радиоактивлык терминын да уйлап табалар. 1902 елга Кюрилар берничә тонна ураниеттан 10-1 грамм чиста радий хлориды тузын аералар. Бу вакыт өчен зур батырлык була. Соңрак шул ук елны Пьер Кюри һәм Анри Беккерель физик өлкәсендә Нобель премиясен тәкъдим ителәләр. Ләкин бу вакытта Марияны искә алмыйлар. Пьер үзенең максаты итеп хатынын бу дәрәҗәгә лаеклы итеп тануларын куя. Һәм инде 1903 елда Кюрилар икесе дә һәм Беккерель Нобель премиясенә лаек булалар. Ә Мария тарихка Нобель премиясе бирелгән беренче хатын булып керә. Финанслары яхшы булган һәм хөрмәтле Кюриларның эшләре гөрләп бара. Ләкин 1906 елда күп кеше йөри торган тыкрык аша чыкканда ат экипажы астында калып Пьер фаҗигале рәвештә һәлак була. Күңеле бушлык белән тулган Мария үзенең эзләнүләренә чума. Пьерның Сорбоннадагы укытучылык вазифасында бу университеттагы беренче хатын профессор буларак үзенә ала. Аның шәхси хезмәтләре нәтиҗәле булып чыга. 1911 елда Мария яңадан бу юлы химия өлкәсендә беренчеләрдән булып радий һәм полонийны ачу өчен, шулай ук чиста радий һәм аның катнашмаларын анализлаган өчен Нобель премиясын ала. Бу аны бүгенге көнгә кадәр ике төрле фән юнәлеше буенча Нобель премиясын алган беренче һәм бердән-бер кеше итә. Профессор Кюри үзенең ачышларын медицина тикшеренүләрен һәм дәвалау юнәлешен үзгәртеп эше белән бәйли. Беренче бөтен дөнья сугышы вакытында ул мобиль радиологик бүлекчәләр ача һәм нурланышның шешләргә ничек тәэсир итүен тикшерә. Әмма кешелеккә файда китерәм дип, ул үзен корбан иткән булып чыга. Кюри 1934 елда җилек авыруыннан вафат була. Бүгенге көнгә кадәр бу авыруны күп кеше нурланыш тәэсире китереп чыгарган дип саный. Мария Кюриның революцион радиацион тикшерүләре физика һәм химияны аңлау өчен нигез салды. Атом төш физика, медицина, техника, онкология һәм башка фән өлкәләрендә тирән эз калдырды. Шулай итеп, аның ачышлары радиация өлкәсендә яңа чорны башлап җибәрделәр. Фәннең кайбер бөек серләрен ачтылар. Әлеге чыгарылышыбыз Мин татарча сөйләшәм акциясе кысаларында Казан шәһәренең 33-нче мәктәбе татар теле укытучысы Гөлия Гыниятуллина тарафыннан тәрҗемә ителде. Монтаж Олина Галиәхмәтова, текстны укыды, тикшерде һәм тавышландырды Булат Шаймиев. Гыйлем белешмәсе 2018 ел. Безнең киләсе чыгарылышларында карап барасын килсә, каналга языл һәм әлбәттә белдерү төймәсенә дә басып куярга онытма.